Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Әс-салату вәс-саламу галә әшрафил әнбияи вәл мурсалин вә ман табиһу би ихсан илә яумиддин. Аллаһуммә шрах ли садри вә яссир ли әмри вахлул гугдәтән мин лисани яфкаһул каули. Барлык хәмде-сәна, барлык олуглау фәкать Раббыбыз бер Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә генә хастыр. Күңел түрләреннән чыккан салават шәрифәләребез пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә генә ирешеп торса иде. Шушы мөбарәк изге Шәүвәл айларында, шушы мөбарәк булган мәчет биналарында, шушы мөбарәк булган мәҗлесләргә, никах мәҗлесләренә Раббыбыз Аллаһу Сүбхәнәһү вә Тәгалә Үзенең рәхмәтләрен, Үзенең бәрәкәтләрен насыйп кылса иде. Хөрмәтле туганнар, хөрмәтле кардәшләр, Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ! Барыгызны да шушы мәчет биналарында күрергә шатбыз. Ничек Аллаһы Тәгаләнең йорты, мәчетне хөрмәт итеп килдегез, Аллаһ Тәгалә дә сезнең йортларыгызны хөрмәт кылсын, һәрбер адымнарыгыз өчен әҗер-савапларны насыйп итеп, шулай ук Раббыбыз Аллаһы Тәгаләнең хөрмәтле кунаклары булырга насыйп әйләсен һәрбарчагызга. Хөрмәтле туганнар, татарча барыгыз да яхшы аңлыйсызмы? Аңламаучылар юктыр бит? Яхшы, җәмәгать, минем шуңа да сезгә беренче сорау, сез бит инде никахка җыелдыгыз барыгыз да, әйеме? Никахтамы? Ә нигә кырыгына җыелган кебек күңелсез утырасыз? Матур итеп елмаегыз әле, сөбханалла, монда сиксәннән артык кеше, диделәр, җәмәгать, бер-берегезгә карап елмаеп алыгыз. Менә монда безнең бер чибәр апа утыра, исемегез ничек? Зөлфия. Зөлфия апа кебек елмаеп утырыгыз әле бөтенегез дә. Зөлфия ападан нур сибеп тора. Сөбханалла, күз тимәсен. Шулай ук җәмәгать барыгызны да матур итеп менә монда кызыл футболка белән бик матур бер бабай утыра. Сөбханалла, карагыз әле нинди матур бабай. Күз тигезмәгез. Менә шулай елмаеп утырабыз җәмәгать, яме. А то без елмаймагач, Айнур белән Гөлназ да аптырап утыралар, кайда эләктек микән дип. Ә алар эләктеләр никахка. Бу шатлык мәҗлесе, бу, әлхәмделилләһи тәгалә, инде безнең инде күңелнең тынычлык бер әлхәмделилләһи шөкер мәҗлесе. Шуңа тагын шатланып, елмаеп, күңелебездә булган шушы изге теләкләрне, изге хисләрне яшьләр белән бүлешеп утырыйк. Хөрмәтле туганнар, хөрмәтле кардәшләр, Алла Сүбхәнәһү вә Тәгалә безне бу тормышта шундый рәвештә барлыкка китерде ки, безгә һәрвакытта дагы ярдәм сүзе кирәк, ярдәм кулы кирәк, ярдәм теләге кирәк һәм һәрвакытта да безнең бу тормышны җиңеп чыгарга теләсәк, бер җилкә белән генә җиңеп чыга алмыйбыз. Нинди генә җитез, нинди генә көчле, нинди генә нык иттереп үзебезне күрмик, безгә һәрвакытта дагы Кардәшебезнең ярдәме кирәк. Ул да булсын, хәләл безгә ирешкән иребезме, ул да булсын, хәләл булып ирешкән безнең хатыныбызмы, без һәрвакытта да да шушы җаныбызның икенче кисәгендә мохтаҗ булып торабыз. Хөрмәтле туганнар, хөрмәтле кардәшләр, бәлки ишеткәнегез бардыр, Адәм галәйһиссәлам беренче кеше турында, шулай бит? Бармы? Бар, име? Ишеткәнегез бардыр, кайда Аллаһ Тәгалә ясады? Пропискасын беләсезме аның беренче кайда булган? Әйдәгез уйлап карагыз әле. Бик дөрес, оҗмахта. Менә мин кичә шушы сорауны бирдем, нигәдер Азнакай турында сөйләргә тырыштылар. Җәмәгать, чынбарлыкта да әйе, Адәм галәйһиссәлам Азнакайдан да, атасыдан да түгел, ул оҗмахта Аллаһ Тәгалә тарафыннан барлыкка китерелгән. Аллаһы Тәгалә аңа иң матур киемнәр биргән, иң тәмле ризыкларын биргән, иң матур йортларда торырга насыйп әйләгән. Һәм ул шунда тора-тора рәхәтләнеп, ләззәтләнеп яшәргә тиеш булган. Әмма дә ләкин мужик кешенең күңеле бит инде теге һәрвакытта нәрсәдер җитми бит инде аңа. Шуңа Раббым Аллаһ ди, күңелемә бер әйбер җитми, бер бүләк бир әле миңа, Раббым Аллаһ, дип сораган. Шул вакытта Аллаһ, Кайгырма, мин сиңа шундый бүләкне бирермен, кайсысыннан син бөтенләй риза булып калырсың, дип әйткән. Һәм вакыт та күп үтми, күрсә ул җәннәттә бер затны, ул да булсын, хатын-кыз йөри икән. Син кем? дип сорый. Күргәне юк бит адәмнең, хатын-кызның нәрсә икәнен белми. Мин бит синең хатының, ди, Аллаһ мине барлыкка китерде, ди. Адәм галәйһиссәлам бик гаҗәеп сорау бирә, Ә нәрсә соң ул хатын? ди. Шул вакытта Һава анабыз бик матур иттереп җавап кайтара, Кайгырма, хәзер нәрсә икәнен икәүләшеп белербез, дигән. Шулай бит, менә монда җылмая башладылар инде, нәрсәгә таба бара икән беләләр бит, шулай бит? Җавап көлке көлке белән, әмма китапта шулай язылган. Һәм вакыт күп тә үтми, Адәм галәйһиссәлам һәм Һава анабыз кулларын күтәреп дога кылалар, шөкер итеп, Раббым Аллаһ, Адәм әйтә. Минем булды матур киемнәрем, тәмле ризыкларым, матур йортларым, әмма дә ләкин хатынны алганчыга кадәр, хатынны алгачмын, мин үземне аңладым, нинди фәкыйрь булганымны, ди. Чөнки хатын. ул безнең күңелебездә иң зур бүләк, ди. Шулай ук Һава анабыз да әйтә, безнең бөтен әйберебез булды, әмма дә ләкин ирем белән генә хәләл тормышны күргәч, мин аңладым, иң зур бүләк, ул минем хәләл җефетем. Шулай ук, Айнур, син дә инде бу тормышта крупный бизнесмен була аласың, ленд крузерларда йөри аласың, өч этажлы домнар сала аласың, ләкин кырыйда шушындый чибәр, акыллы, барлык тарафтан да гына, әлхәмдүлилләһи шөкер, җитешкән Гөлназ исемле хәләл җефетең булмаса, братым, син бу тормышта инде мәхрүм каласың күп нәрсәдән. Шуңа тагын хатыныңның кадерен, дәрәҗәсен белеп, сөеп, яратып, хөрмәт итеп яшәргә инде сиңа Аллаһ насыйп әйләсен. Шулай ук, Гөлназ, син дә гел бизнесвумен да була аласың, миллион подписчик җыя аласың инстаграмда үзеңә, шулай бит? Бөтен тормышта иң җитез хатын була аласың, ләкин кырыеңда шушындый чибәр, акыллы, тәртипле, Айнур туры итеп утыра, менә шундый чибәр, акыллы, тәртипле, бөтен яктан да җитешкән Айнур исемле хәләл җефетең булмаса, син дә күп нәрсәне бу тормышта югалтасың. Шуңа да иреңнең кадерен белеп, Иреңне хөрмәт итеп, һәрвакытта да сөеп, яратып, иң якын кардәш, сердәшләр, туганнар булып яшәргә Аллаһ Тәгалә сезгә насыйп кылсын. Шушы ике җанны Аллаһы Тәгалә ничек миллионлаган кеше арасында сайлап алган. Шушы ике җанны Аллаһы Тәгалә кавыштырырга насыйп әйләгән изге Шәүвәл аенда, изге мәчет биналарында. Һәм бу тиккә генә түгелдер. Монда бер зур һәм бер хикмәтле Аллаһы Тәгаләнең планы бардыр. Шуңа да сез шушы Аллаһ насыйп иткән изге юл белән бер-берегезне яратып, сөеп, ахырына кадәр җиткезеп, ике дөнья бәхетенә ирешеп яшәгез, иншаАллаһ. Амин. Хөрмәтле туганнар, хөрмәтле кардәшләр, никахыбызның бар биш шарты. Беренчесе, яшьләр икесе дә гел мөселман булырга тиеш. Сез инде икегез дә мөселманнар. Кайгыртып, син бик дулкынланасың бугай. Кайгырма. Барысы да яхшы була, әлхәмдүлилләһ. Ашату бардыр бит, банкет буладыр. Все булды, ашыйсыз, курыкмагыз, тынычланыгыз, я, барысы да все. Булмасын да, булмасын да, никах бер генә була ул. Әйе. Җәмәгать, әйдәгез әле, уйлап карыйк әле, хөрмәтле Айнур һәм Гөлназ, сез бит мөселманнар. Үзегезнең мөселманлыкны ничек исбатлыйсыз? Әшһәду әллә илаһә иллаллаһ вә әшһәду әннә Мухаммәдән габдуху вә рәсүлүһ. Хөрмәтле туганнар, ишеттегезме? Или мин генә ишеттемме? Мөселманмы? Ник монда биш кеше генә шәһадәт китерә? Ишеттегез, мөселманмы? Вот, менә күренеп тора җәмәгать. Менә монысы җәмәгать. Ә тегесе өч кешелек квартет. Шулай бит? Җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, шөкер, сүзне бирәбез Гөлназга. Әшһәду лә илаһә иллаллаһ вә әшһәду әннә Мухәммәдән габдуһу вә рәсүлүһ. Ишеттегезме, җәмәгать, мөселманмы? Юк, әлхәмдүлилләһ. Нигә мин сездән шулай җафалап сезне сорыйм? Чөнки пәйгамбәребез Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм безгә әйткән, әгәр 40 кеше шәһадәт китерсә бу кешене мөселман дип, ничек Аллаһ бу кешенең мөселман икәнлеген кабул итмәсен ди. Ә монда 80 җавап бирде дип, шулай бит? Ике мәртәбә күбрәк. Шуңа да, җәмәгать, шәһадәт кылыгыз кардәшләрегезнең мөселман икәнлегенә. Сез инде кайберләрегез аптырап калмагыз инде, бу мулла ниндидер догалар белән әйттереп утыра инде монда, безне җафалап, лә иләһә иллаллаһ. Җәмәгать, лә иләһә иллаллаһ бу тормышыбызда безнең иң зур дога. Кайбер кешегә ул кечкенә генә булып тоелса дагы, бервакыт Муса пәйгамбәр Аллаһыдан сораган, Раббым Аллаһ миңа шундый бер дога өйрәт әле, ди. Бу доганы бер кеше дә белмәсен. Һәм шушы доганың көче иң көчле булсын. Бүгенге заман теле белән әйткәндә, супер дога өйрәт әле миңа, дип сораган. Һәм Аллаһ әйткән Мусага, Муса, Лә иләһә иллаллаһ дип әйт, бу сүздән дә бөегрәк сүз юк, дигән. Муса аптырап калган. Ничек инде, бу бит инде, бу доганы бөтенесе белә бит, әнә теге бәләкәй малай да белә, әнә теге әби дә белә. Бу дога бит бөтенесенә таныш, дигәч, Аллаһы Тәгалә Муса пәйгамбәргә җавап кайтарган. Эй Муса, ди, бел, ди, Лә иләһә илляллаһ кәлимәсен әйткәч, җир белән күкләр арасында булган бөтен нәрсә тетри, ди, куркудан, Аллаһының дәрәҗәсеннән. Шуңа да бу Лә иләһә илляллаһ сүзләре, ул җәннәт ачкычлары булып тора. Әлхәмдүлилләһи шөкер, шушы, шушы җәннәт ачкычларын инде тоткансыз, намазларыгызны кыласыз, догаларыгызны кыласыз, Лә иләһә илляллаһ кәлимәсе белән сезнең йортларыгызга Аллаһ Тәгалә бәрәкәтләрен бирсен. Җәннәтләрнең исләрен татып яшәргә насыйп әйләсен, шатлыкта вә бәхеттә булырга насыйп кылсын сезгә. Хөрмәтле туганнар, никахыбызның икенче шарты булып тора, кызны тапшыручы әтисе булырга тиеш дигән. Ул безнең Ислам абый, шулай бит? Ислам абый горурланып утыра бит, менә шулай итеп, син бит бүген ничек кызны бирәсең, шулай бит? Вот менә горурланып утыра. Вот, инде кайберләр аптырыйлар, Ислам абыйның роле нәрсә дип, Ислам абыйның роле иң төп җәмәгать бүген. Чөнки никах бит ул, гади телдә әйткәндә, акт приема передачи, ишеткәнегез бардыр. Моның өчен Ислам абый белән безнең чибәр апа Гөлназны үстергәннәр, ашатканнар, киендергәннәр, караганнар һәм көннәрдән бер көнне горизонтта безнең Айнур кардәш килеп чыккан. Һәм әйтә, Мин ашатам, мин киендерәм, мин карыйм, хәзер мин шушы кыз өстендә хуҗа булып торам, ди. Син бит инде, Айнур, аңлыйсыңдыр, хатынны кочаклап яту түгел бит инде ул никах, шулай бит? Никах ул менә ничек бүген безнең Гөлназ елмая, шушылай шатланып утыра, чибәр, акыллы зат булып утыра, син аны минимум 80 яшькә кадәр шулай сакларга тиеш. Гел җылмаеп, гел шатландырып, гел иң тәмле ризыклар белән татып аны, иң матур киемнәр белән киендереп, сиксәнгә кадәр карап торырга тиеш. Сиксәннән соң инде үзегез яшәткән, яме? Вот. Шуңа да инде шушындый зур вазыйфа булып тора ул безнең тарафыбызда. Так, Ислам абый, елмаеп куегыз әле әзрәк. Аңлыйм, кызны бирәсегез килми, ну бирергә кирәк, егет тә Аллага шөкер. Җәмәгать, бу инде безнең никахыбызның икенче шарты булды. Өченче шарты, ул да булсын инде мәһәр бүләге. Ягъни инде Гөлназ әйтә, инде Айнур мин сиңа кияүгә чыгам инде, болай гына чыгып булмый инде, берәр бүләк тә алып бирергә кирәк инде, ди. Нигә дисәгез, чөнки бәләкәй кыз бит инде ул әти-әнидән, әти, конфет алып бир әле, дип сорый, чупа-чупс алып бир әле, дип сорый. Һәм инде без күңелен күтәрәбез шушы бүләкләрне алып, соңыннан инде кияүгә чыкканда кияүдән бүләкләр сорый. Соңыннан картайгач инде ул, безнең әбиләр булгач, чибәр әбиләр, үзләренең бабайларыннан бүләкләр сорыйлар. Нигә? Чөнки ир-ат кеше һәрвакытта да күрсәтеп торырга тиеш үзенең достойный мужик икәнен. Гел бүләк белән доказывать итеп торырга тиеш. Менә безнең абзыйларга карагыз әле, илледән узган, чәчләре нинди төстә аларның. Матурмы? Матур ак чәчләр шулай бит. Нигә дисәгез, менә монда 30 яшьлекләр дә бара башлаган бугай инде уже. Нигә дисәгез, чөнки җәмәгать без ир-атлар гомер буе үзебезнең хатыннарыбыз, үзебезнең кызларыбыз, үзләребезнең әниләребез һәм яраткан тещаларыбыз, онытмаем. Менә шушы матур хатын каршында, хатыннарыбыз каршында аларның күңелләрен күтәреп торырга тиешбез. Һәрвакытта да бүләкләрне алып. Теге кипкән чәчәкләр түгел, тугызынчы март көнне. Ә иң матур чәчәкләр, иң тәмле конфетлар, теге распродажа түгел, Пятерочкадагы, яме? Иң матур күлмәкләр, иң кыйммәтле бүләкләр белән күңелләрне күтәреп торырга тиешбез үзебезнең хатыннарыбызның. Чөнки пәйгамбәребез Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән, Әгәр син үзеңнең кызыңны үстердең икән иманлы, тәүфикълы рәвештә, бу кыз сине җәннәткә алып керүгә бер чара булыр, дигән. Пәйгамбәребез икенче хәдисендә әйтә, галәйһиссәлам, нәрсә ди, Кем, ди, үзенең хатынын иман-тәүфикъта саклады, тырышты аны диндар булырга, ди, хатынын иманның яртысы булыр, дигән. Һәм инде өченче хәдисне барыгыз да беләсез, әниләр аяклары астында җәннәт качырылган. Шуңа да безнең хатын-кызлар тарафында безгә, ирләргә, җәннәт ысуллары бик күп. Шуңа да без аларны үзебезнең бүләкләребез белән Айнур шатландырып торырга тиешбез. Аңлашылды? Әбигә генә түгел, бабайга да, Алмаз абыйга да бүләк була бит, Ислам абыйга да, яме? Күңелсез утыра, кайвакытта бабайның да күңелен күтәрә кирәк бүләкләр белән. Яхшы. Һәм инде, җәмәгать, мәхәр, бүләк, никахта ул безнең ким дигәндә шәригать кануннары буенча алтын балдак булса, күп дигәндә, Айнур, Гөлназ синнән инде машина да сорый ала. Стиральный машина турында сөйләндем, мин сразу әйтәм. Һәм посуда моющий да түгел. Ул инде тәгәрмәчле машина. Квартирда, йортта, теләсә хаҗга алып бар дип тәген, әллә нинди үзенең күңелендә булган фикерләрен сорый ала. Нигә дисәм, чөнки хатын-кызның менә бит инде кулны сузсаң, фантазиясе зур, зур бит инде аның. Кайвакытта вафат булып киткән бабайлардан әбиләр дә сорый башлыйлар, бирмичә киттең миңа, бабай, дип. Шулай бит? Шуңа да без үзебезнең хатыннарның сораган бүләкләрен тапшырырга тиешбез. Ул безнең бурыч булып тора Коръән буенча. Мин сине куркытып бетердем бит, квартира турында сөйләп, монда сезнең йөзек ялкынына дигән исем. Кайгырма, дулкынланма. Хәтта синең әле возможностең бар, никах укылганчы кадәр тагын берәрсе өстәп куярга, яме? Вот. Тәбрикләр, онытмыйбыз. Һәм инде җәмәгать никахыбызның дүртенче шарты булып тора, ике шаһит булырга тиеш ким дигәндә. Монда язылган Салахов Хәлим һәм Аглетдинов Руслан дигән кешеләр. Кайда ул безнең кардәшләр? О, чибәр бабай безнең. Ага, бусы да чибәр җегет, сөбханалла, күз тимәсен. Җәмәгать, сез инде аптырап калмагыз инде, безне нигә чакырдылар микән монда бөтенебезне? Менә артта бер җегет утыра, күңелсез. Ә менә елмая башлады, Аллага шөкер. Вот, сез инде, җәмәгать, аптырап калмагыз, нигә безне чакырдылар монда? Сез безнең дополнительный шаһитләр һәм шаһидәләр. Һәм мин сезнең бер бөтенегездән дә матур сорау алачакмын. Ишеттегезме? Күрдегезме? Риза булып калдыгызмы? Сез инде матур иттереп, әнә, синхронно әйттегез бит. Ничек җавап кайтарырга тиешсез? Ишеттек, күрдек, риза булып калдык. Һәм елмаеп әйтегез бөтенегез дә, әнә теге күлмәк, кызыл күлмәкле. бабай кебек, матур итеп шулай дип әйтеп әйтергә кирәк. Яхшы җәмәгать һәм никахыбызның бишенче шарты аның дөрес үтәлүе. Мин сорау бирәчәкмен. Сез, Ислам абый, кызыгыз Гөлназны Айнур Якуп улына хәләл җефет, ягъни хатын буларак ризалык белән тапшырдыгызмы? Тапшырдым. Риза булып тапшырдым. Риза булып тапшырдым. Шаһитләр нәрсә дип әйтәсез барыгыз дагы? Ишеттек, күрдек, риза булып калдык. Теге елмаймый торган егеткә әйтер инде, яме? Яхшы әйтәм инде. Икенче сорау, Сез, Айнур Якуп улы, Гөлназ Ислам кызын үзегезгә хәләл җефет, ягъни хатын буларак кабул итеп алдыгызмы? Кабул итеп алыр. Все, шаһитләр ишеттек, күрдек, риза булып калдык дип әйтәсез. Һәм өченче сорау, Сез Гөлназ Ислам кызы Айнур Якуп улына хәләл җефет, ягъни хатын буларак ризалык белән кияүгә чыктыгызмы? Ризалык белән кияүгә чыктым. Шаһитләргә карап. Ризалык белән кияүгә чыктым. Шаһитләр, ишеттек, күрдек, риза булып калдык дип әйтәсез. Менә бу җәмәгать безнең бәләкәй генә репетиция булды инде. Шулай бит? Әлхәмдүлилләһ, кабатлап алдык. Хәзер инде җәмәгать менә никахны укыйбыз, иншаллаһ. Ләкин никахны укыр алдыннан әйтәсем килә, безнең бәләкәй генә бер шарт үтәлмичә калган. Туктатып торабыз никахыбызны. Нәрсә безнең калган микән? Инде кая бүләк? Бүләк студио, зато кияүләр бүләк үзләренә саклыйлар. Бөтен сәләсен чыгарсаң була, ничек бүләк? Так, шаһитләргә күрсәт. Хөрмәтле шаһитләр, карагыз. Күрдегезме? Все. Так, әнә инде оператор абый күрмәде, йөгереп килә ул карарга. Все. Все, все, все булды, булды инде. Хәзер матур төрки кисәң дә була инде. Кидерергә? Әйе, матур төрки. А? Сережка кирәк. Юк, сережкасын төнлә мунчадан соң кигезерсең. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Все, матур итеп, аккурат иттереп. Ай, тукта, фотографлар күрмим, фотогеничный кирәкми. Зря что ли фотограф чакырдым. Салон кирәкме? Что ты это, поправил, что ли? Сине татармасын. Бәлеш белән никахтасың. Все? Кыз бүләктән риза? Все, яхшы, хәзер никахны укыйбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله قال النبي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي رغب عن أمة Сез Ислам абый, үзегезнең кызыгыз Гөлназны Айнур Якуп улына хәләл җефет, ягъни хатын буларак ризалык белән тапшырдыгызмы? Ризалык белән тапшырдым. Хөрмәтле шаһитләр, ишеттегез, күрдегез, риза булдыгыз? Хөрмәтле Айнур Якуп улы, сез Гөлназ Ислам кызын үзегезгә хәләл җефет, ягъни хатын буларак кабул итеп алдыгыз? Кабул алдым. Кабул итеп алдым. Кабул, кабул итеп алдым. Хөрмәтле шаһитләр, һәм сез, хөрмәтле Гөлназ Ислам кызы, Айнур Якуп улына хәләл җефет, ягъни хатын буларак ризалык белән кияүгә чыктыгыз? Ризалык белән кияүгә чыктым. Шаһитләр, хөрмәтле әти-әниләр, ике яктан да сез ризамы? Каршылар юкмы? Җәмәгать шушы матур күркәм ноктада, шушы изге Шәүвәл аенда, шушы изге мәчет бинасында без Айнур белән Гөлназ кардәшебез арасында никах мәҗлесләрен кылдык. Аллаһы Тәгалә шушы ике калебкә, шушы ике җанга бер-берсен яратып, бер-берсен хөрмәт итеп, бер-берсе өчен иң якын кардәш-сердәш, туганнар кебек яшәргә насыйп кылсын. Амин. Коръән укып догасын кылыгыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. Субхана раббика раббил гыйззәти гамма ясифун, вә сәламун галәл мурсәлин, вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Илаһи амин. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Әс-салату вәс-саламу галә әшрафил әнбияи вәл мурсәлин. Раббым Аллаһ шушы укылган никахларны кабул әйлә. Айнур белән Гөлназ кардәшебез арасында чын хакыйкый мәхәббәтләрен тудырып, бер-берсен сөеп, бер-берсен яратып, бер-берсе өчен иң ихтирамлы, иң изге мөгамәле кешеләр булып яшәргә аларга насыйп кылсаң иде. Ошбу гаиләне, йа Раббым Аллаһ, изге Лә иләһә илляллаһ, Мухәммәдәр Расулуллаһ кәлимәсендә, йа Раббым Аллаһ, Син берләштердең. Ошбу гаиләгә иманлы, тәүфикълы булырга, намаз кылучы, руза тотучы, гел изге эштә йөрүче, гөнаһалардан тыелып яшәүче гаиләләрдән булырга насыйп кылсаң иде. Ошбу гаиләгә чибәр, матур, акыллы булган балаларын насыйп кыл. Ошбу гаиләгә, йа Раббым Аллаһ, яхшы эшләрендә эшләргә, яхшы йортларында, квартирларында торырга, яхшы машиналарында йөрергә, йа Раббым Аллаһ, хәерле, бәрәкәтле, бай, исән-сау, мул тормышларын күреп яшәргә насыйп кылсаң иде. Яхшы дуслар, яхшы иптәшләр, яхшы күршеләр белән, йа Рабби Алла, мөгамәләсен кылып кылырга, яшәргә насыйп кылсаң иде. Төрле начар, йа Рабби Алла, кешеләрдән, начар бәндәләрдән, золымлы кешеләрдән, хөсетле бәндәләрдән, шайтаннардан, вәсвәсәчеләрдән, йа Раббым Аллаһ, бу гаиләне сакла. Бәла-казалардан, афәтләрдән, кайгы вә хәсрәтләрдән ошбу гаиләне ерак кыл. Һәм, йа Раббым Аллаһ, сорыйбыз, ике як әти-әниләр, ике як әби-бабайлар, апалар-абыйлар, туган-тумачалар шулай ук туганлашып, бер-берсе белән дус булып, туганнар булып, иң хәерле, иң бәрәкәтле гаилә булып яшәргә бөтенесенә насыйп кылсын, диде. Раббәнә әтинә фид-дөнья хәсәнә, вә фил-ахирәти хәсәнә вә кина гәзәбән-нар, бирәхмәтикә йә әрхәмәр-рахимин. Амин. Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын. Хөрмәтле туганнар, хөрмәтле кардәшләр, сез бит инде үзегез белән күп иттереп бүләкләр алып килгәннәр сезгә, шулай бит? Мин күрәм инде монда абзыйлар менә утыралар. Последний комплектлар алып килгән кемдер, шулай бит? Кемдер посуда набор алып килгән, кемдер конверт-конверт акчалар алып килгән яшьләргә, шулай бит? Менә монда матур-матур чибәр әбиләребез утыра, алар пенсия җыеп алып килгәннәр дә, бер-ике, өч айлык, шулай бит? Без беләбез сезнең пенсияләрне, гел күтәреп торалар. Шуңа менә бу матур-матур бүләкләрегезне яшьләргә матур итеп тапшырыгыз. Монысы матур итеп капчык әзерләп куйгансыздыр бит. Шушы бүләкләргә кеше булмый да, ике капчык кирәк булачак. Шуңа, җәмәгать, менә бу бүләкләрегезне тапшырыгыз, чөнки изге никахта ул бүләк кенә түгел, ул яшьләргә ул садака булып та тора. Сезнең ярдәмнәрегез яшьләргә беренче адымнарда бик нык кирәк булачак. Шуңа тагын, әлхәмделилләһи шөкер, яшьләр белән бүлешерсез. Ләкин, нинди генә яхшы бүләк бирсәгез дә, бу бүләкләр бик тиз китә шул, җәмәгать. Ә иң озак тора торган, бозылмый торган, искерми торган бүләк, ул безнең изге теләк. Шуңа да менә бу изге теләкләрегезне бүген матур иттереп җәмәгать банкет мәҗлесендә яшьләргә әйтегез. Ике калеб арасында кайсысы бер-берсен ярата, бернинди дә гел пәрдә юк. Мин инде Айнур белән Гөлназ гомеремдә бер күрәм әле, күрәрмен тагын, күрәмичәкмен анысы. Билгеле түгел. Ләкин бу яшьләр сезнең кырыегызда гел булачаклар. Шуңа тагын сезнең күңелдән чыккан изге теләкләр, сездә булган иң хәерле догалар бүген аларга иң кирәк. Шуңа тагын матур итеп изге теләкләрегезне әйтегез. Хәзер безнең уже намаз вакыты килеп җитте, шуңа бөтенегезгә дә бер вакыт биреп бетереп булмый, ләкин иң якыннарга сүзне тапшырасым килә. Айнур белән Гөлназ бассагыз. Җәмәгать ишеген ябыгыз әле, монда. Ябыгыз. Сүзне тапшырасым килә Якуп абый белән апага. Изге теләкләр әйтергә. Хәйдәр абый. Ә әтиең юкмы? Вафат. Ә, вафат. Кем исемле? Якуп. Юк. Хәйдәр абый. Хәйдәр абый бас инде. Мондый матур бит абзыйлар гел басып торыр ди. Всё. Изге теләкләрегезне әйтегез, нык итеп кочакларга теләсәгез, кочакларга ярый яшьләрне. Кадерле Айнурым, киленем Гөлназ. Сезне менә бу олы бәхетле көне белән, никах туегыз белән котлыйм. Чын күңелдән. Бәхетле, акыллы, бер-берегезгә бер-берегезне аңлап, бер-берегезгә терәк булып, кайгыда да, шатлыкта да гел бергә. Бәхетле яшәргә, олугта яшәргә язсын, я Рабби. Амин, амин. Җәмәгать, муллалыкка кирәк түгел бит. Бөтенебез амин, амин дип утырабыз әле. Все, амин, амин. Ата матур теләкләрне әйтәбез, амин, амин дип кушылабыз. Так, абзый. Яшьләргә тазалык, тынычлык, бәхет, шатлык, бер кайгысыз, бер-берегезне яратып. яшәргә язган булсын. Туганнарны, дусларны хөрмәт итеп. Берегез дә оныклар сорамас. Кирәк түгелме әллә оныклар сезгә? Оныклар, оныклар сорагыз. Әлбәттә. Все. Мин үзем балалар врачы, шуңа күрә балалар таза, сау булсыннар, иманлы булсыннар. Амин, амин. Хөрмәт итеп, аларны шатландырып яшәсеннәр. Амин, амин, шулай булсын. Все, яхшы. Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын. Җәмәгать, амин дип утырыгыз инде. Яхшы сүзне тапшырабыз Ислам абый белән Чибәр апага. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Балаларым, никах булды, булды. Бәхетле булыгыз, тигез гомер итегез, бер-берегезне хөрмәт итеп, зурлап, олылап, яратып, һәм дә безне дә онытмыйча, һәм дә исән сау балалар үстереп, киләчәктә дә бергә чынлашырга, мул тормышта яшәргә насыйп итсен. Аллаһ Тәгалә тыныч тормышта яшәргә бирсен. Амин, амин. Амин, шулай булсын. Рәхмәт, апа. Министр барысына да шулай әйтәм инде, әти-әниләр исеменнән. Бәхетле булыгыз, зур гомерле булыгыз, тигез бер-берегезне хөрмәт итеп, яратып, 80 яшькә хәтле яратып хезмәт иткәнче, матур-матур исән сау таза балалар үстерергә язсын. Амин. Амин, амин, шулай булсын. Яхшы. 80 яшьтән сөйкемсезче мәхәббәт белән яшәгән. Әйе. Так, ә кияүне кочакламыйсызмыни? Кияүне кочаклап алырга кирәк инде. Все, амин. Чәчәкләр белән. Җәмәгать, бөтенегезгә сүзне биреп бетереп булмый, һәрберәр кешегә бирә башласаң, үпкәли башлыйлар. Шуңа да инде матур итеп банкетта котларсыз, яме? Шул утырсагыз була. Сүзне тапшырасым килә, Айнур сиңа. Син инде үзеңнең әти-әниеңә зур рәхмәт әйт, үстердегез, кеше иттегез дип, аннан инде Гөлназның әти-әнисенә шушындый чибәр акыллы кызын үстереп бирдегез дип майлап әйтергә кирәк. Әбине җылатып җибәрсәң, вообще яхшы була. Хөрмәтле Ислам абый. Әти-әнидән башларга. Хөрмәтле әти-әниләр, туганнар, кадерле туганнар, кадерле дуслар, бик зур рәхмәт сезгә килгән өчен. Безнең бүген шундый истәлекле никах көне. Син инде әти-әнигә зур рәхмәт әйт инде, үстердегез инде. Туган күршеләр. Бик зур, бик зур рәхмәт сиңа, әни, мине үстергән өчен, тәрбияләгән өчен, ашаткан, эчерткән өчен. Әтиемә, минем вафат булган әтиемә, Рушан улы Якупка бик зур рәхмәт. Урыны оҗмахта булсын. Амин, амин. Аллаһ Тәгалә аның каберен нурлы кылсын, иншаллаһ. Так, Ислам абый, Зөлфия апа, кадерле, сезгә бик зур рәхмәт, шундый. Монда күп әйтсәң булмый. Монда күп әйтә белсәң була. Матур кыз үстергән өчен. Кыз чибәр, акыллы. Акыллы. Оста. Бик зур рәхмәт. Аның әнисе дә вафат булды, шуның өчен әнисе дә кабул булсын. Иншаллаһ, иншаллаһ. Хәзер инде Айнур ничек Гөлназның әти-әнисенә эндәшәчәксең? Бабай. Аларга карап әйт, миңа түгел. Әби бабай. Ризамы? Егетне гаиләгә кабул итеп аласызмы? Все, яхшы, әлхәмдүлилләһ. Гөлназ, синең чират. Әтиемә мине алып үстергән өчен, белем биреп, аякка бастырган өчен зур рәхмәт. Бөтен туганнарымызга каждый часть в моем воспитании внес свое воспитание. Сезгә бик зур рәхмәт. Әни, әнисе, әни, әни туганнарыма сезгә бик зур рәхмәт. Яхшы, әйбәт әни үстергән өчен, мине шундый ачык йөз белән каршы алган өчен сезгә. Яхшы, хәзер инде Гөлназ ничек эндәшәчәксең Айгөлнең әнисенә? Юк, ризамы? Кабул итеп аласызмы кызны гаиләгә? Яхшы, хәзер инде яшьләр утырсагыз була. Әйдәгез, җәмәгать, догасын кылыйк. Илаһи амин, әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Раббым Аллаһ, шушы әйтелгән барлык изге теләкләрне үз рәхмәтләрең белән кабуллардан кылсаң иде. Шушы мәҗлестә утыручы туганнарыбызның күңелләрендә булган изге теләкләр, йа Раббым Аллаһ, кабул әйләп, йа Раббым Аллаһ, Айнур вә Гөлназга, исәнлектә, саулыкта, тазалыкта, байлыкта, иман вә тәүфикъта, йа Раббым Аллаһ, бәхетле, сәгадәтле гаилә булып яшәргә насыйп кылсаң иде. Раббәнә атина фид дөнья хәсәнә, вә фил ахирәти хәсәнә вә кыйна газәбәннар, бирахмәтикә әрхәмәр рахимин. Җәмәгать, инде шушының белән безнең никах тәмам.